Исәнмесез, кадерле дуслар. Приветствуем вас, дорогие друзья. Мин Рамил. А я Нафиса. Без икебез дә Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле артистлары. Мы артисты государственного ансамбля «Песни и танцы Республики Татарстан». В нашем коллективе работает более 100 человек. А вы хотите узнать их поближе? Тогда смотрите нашу рубрику «Творческая среда». «Ижади Чәршәмбе». Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Иҗади Чәршәмбе тапшыруының чираттагы чыгарылышын башлыйбыз. Бүгенге тапшыруыбызның герое үзенең моңлы тавышы белән озын халык җырларыбызны оста итеп башкаручы Татарстанның атказанган артисты Илнур Нуриев. Хәерле кич, Илнур. Хәерле кич, Рамил. Ничек хәлләрең, ничек кәефләрең? Аллага шөкер. Менә бит нинди матур татар өй эчендә утырабыз. Кәефләр бик шәп. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Менә Илнур, әйдәле синең белән шулай матур иттереп әңгәмә корып алыйк. Хөрмәтле тамашачыларыбыз инде сине күреп, ишетеп беләләрдер. Синең шушындай моңлы, матур тавышың белән безнең халкыбызның озын җырларын оста итеп башкаруыңны алар бик яхшы беләләр. Телевизорлардан күреп, радиолардан ишетеп, синең белән сокланалардыр. Менә хәзер инде аларның да сине якыннан беләсләре килә торгандыр. Үзең белән таныштырып кит әле. Кайда тудың, кайда үстең, кайда укыдың? Мин инде үзем, хөрмәтле тамашачылар, Питрәч районының данлыклы, Татарстанда данлыклы инде, Россиядә дә данга ия булган авылы Шәле авылында туып үстем. 1973 елның 27 майында табигатьнең иң матур шаулап шымыр чәчәкләр аткан вакытта туганмын. Бик горурланам шуның белән. Wara
Менә син ансамбльгә килгәнче инде озын уку еллары узгансың. Әле мин беләм, син ансамбльгә килгәнче әле бүтән юнәлештә дә хезмәт иткәнсең. Менә шулар турында да сөйләле. Мин бит инде Рамил теге җырчы булам дип гомумән хыялланган кеше түгел. Минем фәкать бер уем бар иде, Казан театр училищесына кирип, актерлык осталыгы факультетына менә Камал театрында артистлар кебек спектакль уйнау иде хыялым. Мин шуның белән көне-төне хыялландым. Бу хыялым тормышка ашты. Минем Казан театр училищесына кирдем мин. Мәсгуд Имашевлар килде авылга, шәригә концерт куярга инде Фатыйма апа белән. Мин инде татар тел әдәбият укытучысы Минзиф апа әзерләп куйды. Менә син артист булырга телисең ди, әйдә шигырь ятла, җыр ятла ди, биергә өйрән дип мине әзерләп куйды. Концерт беткәч инде пәрдә ябылгач, безнең шундый менә укучыбыз бар, артист булырга хыяллана дип, Мәсгуд абыйга алып кирип мине таныштырды. Миңа инде Мәсгуд абый нәкъ шул шигырьләрне, биюләрне өйрәнеп куйган, проза әсәрләрен сөйләтеп күрсәтте. Аңа ошады, күрәмсең, ул әйтте инде менә без сиңа ничә бәрәбез извещение инде шаһар кагазы. Менә шул килер сиңа җәйкене көт диделәр. Мин инде үзегез беләсез инде төннәр буе җылап чыккан малай кеше кирә алырмын микән инде. Без көтү йөргән малайларны алмаслар инде анда дип җылап йөргән малайны тормышка ашты. Хыялы китерделәр теге извещениене. Үлдем шуңа сөенеп. Әйдә Илнур, әңгәмәбезне менә шулай тәмле шәйләр эчеп, синең белән шулай бергә дәвам итик әле. Без бүген, хөрмәтле тамашачылар, сезнең белән туган авылым күңел ачу үзәгендә шулай матур иттереп, менә нәкъ авылча, нәкъ үзебезнең менә авылга кайткан кебек, шулай матур иттереп әңгәмә кырып утырабыз, әйме? Илнур, менә училищега, театр училищесына укырга кирүеңне инде әйттең. Инде хәзер менә шуннан соң синең сәнгать юлың, иҗади юлың ничек дәвам итте? Әле мин аны бит анда кергәч армиягә алып киттеләр мине. Анда хезмәт итеп бетереп кайткач, укымыйм дип кайттым, кайтып китәм авылга, авылны сагындым армиядә. Нинди уку, авылда гына булам. Көтү генә көтәм менә кырда. Шулай кайттым, бөтен нәрсәне сагынып. Училищега документларны алып кайтырга бардым. Шунда мине кайтармадылар, алып калдылар. Безгә яшь малайлар кирәк, театрларга дип. Шунда укып калдым. Аннан соңгы курста инде радио тыңладым мен авылда. Консерватория дип сөйлиләр радиодан. Зөләйха Хисмәтуллина дип сөйлиләр. Кызыксындым инде. Училищега килдем дә, Мәсгуд абый мин әйтәм, бер көнне радиодан тыңладым, консерватория турында сөйлиләр, Зөләйха Хисмәтуллинаны җырлаттылар, җырчы нинди җыр ул мин әйтәм. Ул әйтә миңа, әйдә ди, барып карамыйсыңмы ди, прослушиваниегә ди. Җырлар өйрәтәм мин сиңа ди. Әле мен шунда да аяк терәп каршы торам. Юк, мин әйтәм. Безнең ише простой малайлардан да алалар инде дип. Бүтән көчемне җыеп киттек инде. Мәсгуд абый Саҗидә дигән җыр өйрәтте. Андарсын Азамат дигән башка җырларын өйрәтте. Барып җырлап күрсәттек. Ул вакытта завкафедра Воронов дигән. Ул Хайдар абый Бигичевнең укытучысы булган икән. Мин аны белдем. Җырлатып карады инде. Килсен диделәр. Шул театр училищесының соңгы курсында укып йөргәндә, мин инде подготовительный курста да укып йөрдем. Консерваторияда театр училищесының соңгы курсында да укып йөрдем. Монда тегендә килеп чабып, аралары ерак түгел аларның. Менә шунда мин инде эләктем. Анысы гомумән менә әлдә шаккатып утырам, телевизор, радиолардан гына ишеткән педагогка җырчының классына эләктем мин. Ул Зилә Даянова Сөнгатуллина. Мине аңа билгеләделәр. Мин тагы каушап калдым. Мәйтәм, неужели инде мин әйтәм. Шундый бәхет илмайды миңа дип, әле ул беренче дәресләр бик көлке булды минем. Сөйләле дә шулар турында. Сөйлә. Ярыймы? Шунда хәзер Зилә Даянова белән беренче дәресләр инде. Мин аны телевизордан гына күреп беләм бит инде, радиодан ишетеп. Җырларга кирәк бит инде, ул пианино артында утыра. Ул миңа распевкалар ясатмакчы була. Мин гел авызымны ачып карап торам икән тингә. Илнур, давай. Җырламыйбызмы диде.
Мен шундан соң гына шак катып җырлый башлыйм инде тегене күргәм, нинди профессор кеше. Менә шундый вакытларда каушап калган вакытлар булды инде. Сөйнештән дә әзрәк куркуда булгандыр инде шундый кешене күргәч. Моментлар булды. Синең өчен гомумән зур бәхет булгандыр инде менә гади авыл баласына шундый югары музыкаль уку йортына укырга керүеме һәм әле аңа ул гына түгел, шундый мәшһүр җырчыбызның укытуы, шулаймы? Бу инде Рамил, бу тәкъдир дип әйтәм. Аллаһ Тәгалә бит инде тәкъдиргә язып куя кеше туганда. Менә бит үлеп хыялландым театр уйнарга, менә язмышның мондый бурылышы җырчы булып куйдым. Тәкъдиргә, язмышка язылмаса, ул алай булмас иде дип беләм. Менә хәзер консерваторияны матур итеп кенә тәмамладым. Ул вакытта татар музыка сәнгате факультеты бар иде. Ул вакытта хәзер бетерделәр буга инде аны без укып бетергәч. Менә шунда татар музыка сәнгате факультетының халыкчан җырлау бүлегенә укырга кердем. Зилә Даянова инде ул безне аңлап, тавыш мөмкинлекләреннән чыгып программа бирә иде. Ул миңа әйтә иде, син татар халкының композиторларының бөтен җырларга тиеш, монда белергә тиеш дип әйтә иде ул миңа. Менә мин анда инде 7 ел укыдым. Башта хәзерлек курсында укыдым 2 ел, аннары 5 ел основной курста укыдым инде. Җырлашы бер иркәм яшь гомернең сагындырган чагы турында мәхәббәтнең беренче гөлләре чәчәк атсын иде җырыңда мәхәббәтнең беренче гөлләре чәчәк атсын иде җырыңда минем күңелем тилергән хисләрнең ялкынында янып исерсен сине көтеп тилмергән көннәрнең газапларын тагын кичерсен. Минем язмышымда гомумән Рамил бик яхшы кешеләр чырады. Әнә шул Мәсгуд абый Имашевтан башлап, мен аннары Зилә Даяновна. Мәсгуд абый тормышымда очрамаса, мин сәнгатькә килмәс тә идем. Димәк, Илнур, менә синең шушы иҗат юлыңның башында Мәсгуд абый бик зур роль уйнаган инде, шулай бит? Бик зур роль уйнады. Әйтәм бит, менә авылга концерт куйган җиреннән чакырды ул мине. Театр училищесында укып йөргән вакытларда да тәүге тапкыр сәхнәгә ул мине бастырды туган якларына. Бардар районыннан бит ул алып китеп гастрольләргә мине студент нәзрәк акча эшләсен дип тирде. Авыл сайын концерт куеп йөрдек. Менә мин шунда иң беренче тапкыр халык алдына чыга башладым. Менә ул мине шулай чыныктырды. Мәсгуд абыйга бик күп сәлам. Мәсгуд абыйга инде 93 яшь тула. Субханалла. Субханалла. Яхшы кеше булганга Аллаһ Тәгалә гомерендә узын итеп бирәдер дип уйлыйм инде мин. Мәсгуд абыйга тагын да озак еллар әле сау сәламәт килеш яшәргә насыйп булсын. Амин. Менә әңгәмәне дәвам итик, Илнур. Инде хәзер менә Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленә ничек килеп кирдең? Шуны инде әйдә бәян ит безгә. Ансамбльне мин кичкенә чагымда ук радиодан җырлата башласалар, ул вакытта стенада радио бит инде. Шунда йөгереп барып тыңлый идем. Ул телевизордан күрсәтсәләр, урындыклар алып барып, гаҗәпкә калып, нинди коллектив бар икән. Уен, җыр, бию барысы да профессиональ дәрәҗәдә шаккатып тыңлап утыра идем. Ләкин нишләптер бу ансамбльдә мин эшләрмен дигән миңа уй килмәде бит. Театрга керәм дигәч, театр буенча китәм дигәч. Менә монысы тагы бер тәкъдир. Аллаһ Тәгалә син бу ансамбльдә эшләячәксең дип әйткән икән шул карап тоткан вакытларымда. Консерваторияны бетердем. Инде мәйтәм, минем уемда хәзер укып бетергәч
Haman gel işsiz kalam indi, kalmasam yarar iyi, tezrek işe urnaşsam yarar iyi degen oy. Min hazır indi. Hazır işittir kişi aşağı işittin misin min? Yürüp kine müzik училищесine bardım. Venir Hasan'ın yanına tınlanırga. Venir Hasan'ın min eytem. Mine ansamblge gelip tınlanıp bulmaz mı min eytem. Şunday uylar var idi minde. Kil balamdı, irtege kil bitirip şunda bulabız dedi. Mine şunda iki kildim min. O vaqtda indi jetekçimiz Rinat Süleymanovich Valiyev idi. Şunda alıp kırıp meni jırlattılar. Onda men Sibile Şeşekni jırladım miken uzun ki. Tınladılar da kilerge kuştular indi. Mine hazır men indi ikilete baxitli. Hazır anlay başladım. Bu ansambl benim takdirge yazılgan. Indi 20 yıl. Mine şunda işleyim. Allah'a şükür bu benim yazmışım. Ansambl bile gururlanan. Ansamblde barlık işlevçi her bir büyüçe artist jırşılar bilen her birisi bilen gururlanan. Yüzük karşı bit. Meşhur ansambl bit. Gacep. Mine gül turmuşumda şunday yaktı yollarına, yaktı evirlerine bulup durdu indi. Şundan da İlnur, men seni bäxetli kişi deyip sanar idim. Çünkü şundan da senin icad yolunun en başında şunday sana yardım etüşe, yardım kılırsızuşu, doğru yolunu ko'rsatuvchi kişiler bulgan. Hem şundan sonra senin ustazların, indi büyük okutuşular bulgan şulay bit. Hem senin koyağına işlesem de sen bütün yerde oңышка kazanasın. Mine teatrda işlep kalgan bulsan da mine kalsa senin de bik köp roller sana tapşırırlar idi, baş rollerini tapşırırlar idi. Şulay bit. Şulay şunu kim bile indi? Elimin bir teatrda işledim. Mine ansında eydeli süylep biteli ansamblga kadar. Bizni kurs bilen tiyatro училищесini bitirgeç aldılar. Hazır Karif teatrı indi ol. Yaş tamaşaçılar Tatar teatrını aldılar. Men anda bir yıllap işledim. O vaqtda men Astrovskiy uramındaydı bizning. Sahnede kichkinagina şundaydı. Spektakller oynadım men. Konservatoriyada okup yürüdüm. Teatrda da oynadım. Onlar indi nişiktir mine. Men aytam, oqiragana keteyim әле мен. Derslerge yürümeseng, ders kaldırsan, bilgiler koymaslar, yaxşı bilgiler dep teatrdan kettim indi. Erkinlep-kine oqirga kettim. Şunda 5 yıl boyu okudum indi men. Mine İlnur ayteli, sen bit indi köp qırlı talat, teatrda da işlep qaragan kişi, sahnede jırlagan kişi bularak qaysı yöneliş sana yakınırak? Teatr yönelişimi, yaisa indi jır yönelişimi? Qaysı ülkede işlevi jеңлерәк dep oylaysan? Ay Ramil, icad kişisinin indi ol, icad kişisinin bit ol bilesizmi, hüneri ağır, teatr ülkesinde bulsun mu, jırşı bulsun mu ol, sahneye çıkıp bit ol, neçeşer yüz kişisini qarap tura kişi. Ул тиги нервлыда эш каушау бит инде гомер буе үзең беләсең. Каушау битми бит. Бу бик авыр һөнәр артист булу. Шуңа күрә әйтәм мин икесе дә авыр, җырда, театрда. Ләкин миңа театр училищесы миңа бик ярдәм итә. Менә шул ансамбльдә бит инде үзең беләсең, теге аулагы. Тамаша театр кебек инде җырлы биюле. Менә ул вакытларда миңа бик ярдәм итә сәхнәләрдә театр училищесының билеме булу. Şundan da sen bit mine bizning ansamblning şunday muzikal spektaklli ko'rinishlarda sen bit indi şunday rollarni boshqarasың, sening o'zingning şunday obrazli rollaring bor. Babay roli mesela Avlaqida şulay bit indi. Mine hali bizning yangi qo'yilgan to'y programmasında Tatar bay rolinde g'ummen mine qay bir tomoshachilar aytadi, mine sizning artistlaringiz dey, mine shu bizning muzikal spektakllarda qatnashgan artistlarni g'ummen teatrdan artistlar chaqirib oynatalar degan fikrde bor qay bir tomoshachilar arasında. Mine shundan da şunun kadar tege obrazga kirib, şunun kadar yerine yetkirib boshqaruv bu bit indi sening teatr училищесinde olgan bilimingning natijasi degan so'z. Elbette teatr aktyorskiy minayında yo'g'altirga tirishmayman. Bizimden özüm kirib ketaman şulay mine nişiktir. Qayaqda sözlerimi de anlatamaylar, rolga kirib ketib. Bik xiyallanıp bitib, onday da bola, jır sözlerimni de anlatganımda slishkim kirib ketib indi. Mine men aytalar indi. Neşepsin yaşarak vaqtda Kamal teatrına barmadım. Bulaqlarını jırlagan bolar idin dep aytalar. Benim de senden şulay soraganym bar hali. Neşeptir men qo'rqaq bo'ldim. Ana hazır indi yaşlarında bizden de yaşlar işley, batır yaşlar. Qorqdim şol men. Olarında sahneden gina qarab, üstüm bular janında
эшләве, ай, куркыныч булыр миңа дип, каушармын дип ничектер шундый уйлар да булды. Тире булсам, барып карасаң ярыйдыр инде анда. Язмыш. Язмыш. Тәкъдир. Демәк, синең юлың шулай булырга тиеш булган, шулай бит инде. Илнур, менә кайсы җырларны җырлавы җиңел дип уйлыйсың? Озын җырларнымы, кыска җырларнымы, такмакларнымы? Хәзер әйтәм. Ана әйтмәкче идем, мин сине исемә төшердем. Молодец. Мин беләсезме? Менә кешәйтә бит инде, озын сулышлы җыр, куркам җырларга сулышым җитмәс ди. Миңа менә наоборот. Мин тиз җырларга куркам сәхнәдә. Сүзләрен онытырмын дип куркам. Узун җырларны мин рәхәтләнеп чыгып җырлыйм, куркмыйчы менә миндә шундый нәрсә бар. Киресенчә. Аңлагансыздыр инде. Демәк, сиңа табигатың буенча һәм инде шулай башкару мөмкинлекләре буенча озын җыр синең табигатыңа күбрәк туры килә индеме? Озын җырны башкарырга яратам, куркмыйча. Бу бит инде бик зур батырлыктыр дип уйлыйм, чөнки озын җырга чыннан да бит инде киң диапазон кирәк. Аң бит әле туктап та калмаска кирәк, сулышың җитүе дә кирәк. Бу бит инде чыннан да озын җырларны башкаручылар хәзер бар алар. Әмма кайберсе аны башкара җырлыйм диеп, кайберсендә аны җиренә җиткереп башкара. Шулай бит. Менә Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамблендә менә синең кебек җырчылар эшләве бу инде безнең әлбәттә ансамблебез өчен дә зур дәрәҗә дип әйтер идем, чөнки чыннан да безнең ансамблебез кайсы гына илләргә барса да, кайсы гына өлкәләргә барсак та, иң беренче чиратта инде менә безнең тамашачыларыбыз озын җырларга, халык җырларына игътибар итәләр. Әгәр дә безнең программабызда әлеге җырлар булмаса, безнең инде ансамбль булмас идек. Ул җырларыбыз безнең программада булырга тиеш һәм менә синең кебек башкаручылар әлбәттә безнең ансамблебездә киләчәктә дә эшләргә тиешләрдер дип уйлыйм. Менә Илнур, әйдә инде хәзер синең туган ягың турында бераз сөйләшеп алыйк. Менә туган ягыңа еш кайтасыңмы? Казан белән Шәле арасы бит инде ерак ара түгел. Анда кемнәрең бар? Кемнәрең яши Шәледә? Аллаһка шөкер, туган авыл ягыннан да мин бик бәхетле. Менә әле син әйткәнчә якын бит инде 40 километр гына. Хит шуннан килеп эшләп йөр. Менә анысы буенча да мин бик бәхетле. Кайтам, анда әнием исән. Әтием вафат булды инде. Әтием вафат булды. Хәзер әнием исән. Бик бәхетле мин. Әнием исәнгә күрә бик бәхетле мин. Әти дә сагындыра инде. Ну, ана кеше бигрәк тә якынрак була ахрысы ул. Әни янына кайтам, хәлем беләм инде, теге гастрольләр булмаса, тыгыз вакыт булмаса кайтырга тырышам. Әни белән бергә чәй эчеп утырам, өстәл каршында сөйләшеп. Кайтырга тырышам. Әйе, бик яхшы, Илнур, мин синең шушы кайтырга тырышуыңны, кайтасы килүеңне бик хуплыйм, чөнки чыннан да
әниең исән булу, ул бик зур бәхеттер дип уйлыйм. Менә әниләр исән булганда аларның кадерләрен белеп яшәргә кирәк, шулай бит. Шулай. Әниең синең белән шулай горурланадыр дип уйлыйм мин. Әни кеше горурлана инде ул, горурланмый инде, алар горурланалар инде. Алар инде минем менә шул консерваториядә укыган вакытта шул Зилә Даяновнаны күрәм дигәч, алар шакката иде инде. Әле мин аны гына түгел, анда битләре башка җырчылар бар, Клара Хайретдиновалар. Түгел, Ластовкалар опера театрында бик күпләрен күрә идем мин инде. Шаккатып йөри идем инде беренче мәлне. Музейда йөргән шикелле йөри идем беренче мәлне. Анда ияләшә башладым. Илнур, менә мин һәр кешегә бу сорауны бирәм инде, һәр безнең героебызга. Синең менә ансамбльдә эшләгән чорыңда яки гастрольләргә чыкканда берәр кызыклы хәлләргә юлыкканың бармы? Кызыклы хәлләргәме? Бар. Менә сер булмаса берәрсен сөйләп кит әле безгә. Бөтен ансамбль белән мин бит теге гастрольгә барганда автобус белән юлда туктап, теге туалетларга барганда, особый Сибиргә барганда бит мин автобус кузгалып китә, мин Сибир кырларында кала торган гадәтем бар. Үзе беләсең. Бер шулай калдым бит. Кызлар уң якка, малайлар сул якка китте. Мин юлда, озын юлларда бик теге туалетка бик теге теләп чыга алмыйм. Шул вакытта калдым бит. Сине онытып калдырдылар, име? Онытып калдырдылар. Хор китте, хор автобусы вообще китте Сибиргә, Нижневартовскийга. Анда мин инде җигрәм, инде биючеләр автобусы кузгалды. Ничек тиз китмәделәр инде, мин булайта барам, мине күреп алдылар. Алып кырып үзләренә утырттылар. Мин әйтәләр инде, битем шалтыратыгыз җырчыларга. Борчылмасыннар дип име? Аларның исләрендә дә юк. Исләре дә китми. Рима Шакировна костюмер шайтә. Шалтыратмагыз. Күпме барлар икән, исләренә төшерми икән ди. Баралар. Юк кына туктамый бит автобус. Туктадылар ди Рима Шакировна әйтә. Каш автобусның туалетына кирип ди. Юк дип әйтәбез ди. Кирде инде Ләлә Мансуровна безнең завтракка куя Илнурдай. Мин инде тегел итмәдем, чыктым аннан. Теге мин әйтәм, ярамый кешенең. Монда дип. Мине сөйрәп алып кирип китеп, алдагы автобуска утырттылар аннары. Шуннан соң инде гел Ләлә Мансуровна әйтә, ниләрдән соң Илнур мондамы дип сорыйлар. Нуриев мондамы? Шунда сорау. Әлдә әйтә шунда. Үзәкләренә үткән. Әле минем төшләремә керә. Шунда калганнар. Автобустан уянып китәм куркып. Шунда вакытлар. Төшкә керү дигәннән менә кайбер артистлар бит инде сәхнәгә чыгарга соңга калулары төшкә керәйме? Сүзләрен онытулары төшкә керә. Сиңа да шундый кешеләр кергәлиме? Миңа беләсез, менә мин үзем җырчы бит инде хәзер. Теге җыр буенча сәхнәгә чыкмый калу керми төшемә. Спектакль буенча керә. Спектакльгә костюмнарымны таба алмыйм, төшемдә сүзләрен онытам. Менә спектакль башлана 20 минуттан миңа чыгарга кушалар, мин сүзләрен белмим, шуны төшкерә миңа. Бирегез инде китап, тоттырыгыз инде китап. Карыйм инде нәрсәдә булса әйтергә кирәк бит дим. Менә шундый куркыныч мәл ул. Тагы уянып китәм дә, оф дип сөйнеп куям тагын. Аллага шөкер төшкенә булган икән дип име? Галый. Чыннан да син шундый менә сөйләшергә яратучы кеше, ачык күңелле, киң күңелле кеше. Синең белән сөйләшеп утыру шундый җиңел. Без әле синең белән тагын сәгатьләр буе сөйләшеп утырыр идек. Әмма инде ансын без киләсе тапшыруга калдырыбыз. Бүгенгә инде менә синең безнең тамашачыларыбызга, сине яраткан тамашачыларга нәрсәләр теләр идең бүгенге көндә? Хөрмәтле тамашачыларга, иң беренче барчабызга да, тамашачыларга да, ансамбльдә эшләүче барлык артистларга да саулык телим. Сау булыйк, биючеләрнең аяклары тыпырдап биеп торсын, җырчыларыбызның тавышлары авыртмасын, связкалары нык булсын. Тамашачыларыбызны без моңлы җырлар белән ансамбль сөендерергә тырышабыз. Бик матур, бер кайда да булмаган җырлар дәүләт җыртан бию ансамблендә саклана. Әле мин консерватория бетереп килсәм дә, шундый озын Әзифә дигән, Буз Тургай дигән җырларны Винра Хасановна мәрхүмә белдем ансамбльдә. Шаккаттым. Ансамбль милли көйләрнең музее. Халкыбызга шуларны җиткерергә тырышачакбыз. Барыбыз да исән сау гына булыйк. Амин, шулай булсын. Бүгенге әңгәмәң өчен Илнур сиңа бик зур рәхмәт әйтәбез. Үзеңә дә киләсе тормыш юлында, киләсе иҗат юлында, гомумән киләсе елларда саулык, сәламәтлек телибез. Сиңа сәхнәдә, иҗатыңда тагын да зур уңышлар насыйп булсын. Һәм әле алдагы елларда да синең белән бергәләшеп, шушы яраткан ансамблебездә эшләргә насыйп булсын иде. Амин. Барыбыз да исән сау булыйк, барыбыз да.
Hürmetli tamaşaçılar, biz sizden bilen sağ bulaşabız. Kilese işraşularga kadar.